Мензеле халкын, bütün туганнарына якынлашып килүчү яңа жыл белән котлыйм. Бүтүнегезгә исәнлек, саулык, тормышлар әйбәт булсын, сугышлар булмасын. Бүтүнебездә тигез гомер итәйек, гомер итәргә язсын. Bütün Мензеле районы халкын шын күңелдән якынлашып килүче яңа ел бәйрәме белән тәбрик итәм. Аларның гаиләләренә иминлек, барысына да сәламәтлек, җан тынычлыгы һәм барлык теләкләренең тормышка ашуын телим. Менә тагын бер ел үтеп китте һәм яңа ел килеп җитте. Мензеле халкы инде бу яңа елга зур уңышлар белән килә. Особенно авыл хуҗалыгында эшләүчеләр. Быелгысы безнең елда менә икмәкләр бик әйбәт булды. Мензеле беренче унлыкка керде икмәк җитештерү буенча, урожайны әйбәт булды. Терлекчелек буенча да искиткеч күп эш эшләнде. Район башлыгы Айдар Фәсахов җитәкчелегендә бик күп төзелеш эшләре башкарылды. Бу төзелеш эшләре инде бер ярты елдан, бер елдан Алла бирсә әйбәт уңышлар китерер дип өметләнеп калабыз. Ул шулай булырга да тиеш инде. Симертау өлкәсендә сөтләрне күтәрү буенча яңа фермалар төзелде, яңа тораклар ремонтланды. Бу инде безгә Мензеләне республика күләмендә рейтингын күтәрергә ярдәм итәр дип ышанып калабыз. Барыгызга да яңа елда уңышлар телим, сәламәт булыгыз, бай булыгыз, бәхетле булыгыз. Мы из сельского поселения имени Воровского. Приехали на ярмарку. Мы каждую неделю хотим вас всех обеспечить нужными вам продуктами. И вам мы желаем крепкого здоровья, с наступающим вас Новым годом. Желаем вам крепкого здоровья, счастья семейного, благополучия. С Новым годом! Кадерле Мензелелеләр, килгән кунаклар, сезне чын күңелдән якынлашып килүче яңа еллар белән тәбрик итәм. Яңа ел бары тик яңа шатлыклар, яңа бәхетләр алып килсен. Илләребез тыныч булсын, матур-матур гаиләләр барлыкка килсен. Бәхетле сабыйлар дөньяга аваз салсын. Барыгызны да яңа еллар белән. Уважаемые жители города и района, сердечно поздравляю всех с Новым годом. Желаю счастья, всего хорошего, чтобы было у всех все хорошо, особенно в 2016 году. Всех с Новым годом. Спасибо. Thank you.